Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшуда ең матур бәйрәмнәребезнең берсе Сабан тойы хакында сөйләрбез. Сабан тойы, хезмәт тойы, шатлык һәм бәхет тойы шул. Уйнап, биеп, җырлап, көлеп, бәйрәм итик көн буе. Мөхәммәд Садри сүзләренә иҗат ителгән әлеге җыр күпләребезгә таныш. Сабан тойы ул халкыбызның горыф-гадәтләре, йолалары, җырлары һәм биюләре. Сабан той булачак уңыш, бәрәкәт һәм муллык бәйрәме. Сабан тойы, ягъни Сабан той татар халкының милли бәйрәме. Ул элегрәк яз көне кар беткәч чәчүгә чыкканчы үткәрелгән. Хәзер исә язгы кыр эшләре тәмамланганнан соң уздырыла. Бәйрәмне чәчүгә кадәр үткәрүнең тискәре яклары да булган. Чөнки чәчү кичеккәнгә туфрак дымын югалткан һәм шул рәвешле уңыш түбәнәйгән. Сабан туен элегрәк бер җомгадан икенче җомгага кадәр бәйрәм иткәннәр, ә бәйрәм үткәрүгә рөхсәтне мулла бирә торган булган. Чиста якларында Сабан туен Газиз Сирән дип атыйлар. Глазов төбәгендә Сабан той үткәрүне Сабан чабу дип атаганнар, ә уеннарда катнашучыны Сабан чабучы дигәннәр. Минзәлә ягы сөйләшендә бәйрәм өчен халыктан җыелган йомырка һәм башка бүләкләр чирмә дип, авыл буенча бүләк җыючы чирмәче дип аталган. Сабан туеның тарихи тамырларын эзләү белән махсус шөгыльләнгән тарих фәннәре докторы Дамир Шәрәфетдинов бәйрәмнең гомумбулгар чыгышлы булуын дәлилли. Ләкин Сабан туе һәм Сабан той сүзләренең мәгънәсен язгы бәйрәм, язгы той дип аңлату белән килешеп булмый. Чөнки төрки Сабан сүзе яз мәгънәсенә тәңгәл түгел. Кайбер кешеләр аны Сабан русча плуг сүзе белән шул рәвешле кыр эшләре белән бәйләсә, башка белгечләр Саба, Савыт, җәйләүгә чыккач та беренче әйрән, кымыз ишү бәйрәме дип саныйлар. Хан заманында Сабан туе Булак белән Идел арасындагы хан болынында, ихтимал шундагы хан күле буенда үткәрелгән. Кайбер чыганакларга караганда Казан Сабан туе Ор чакырында да үткәрелә торган булган. 1829 елда Казанга Александр Гумбольдт килгәч, ул татар бистәсенә барып Сабан туйны тамаша кыла. Бу хакта Александр түбәндәгеләрне яза. Казанда чагыбызда без татарның һәр ел чәчү вакыты узгач үткәрелә торган авыл бәйрәмен күрү бәхетенә ирештек. Алар өйләдән соң шәһәрдән берничә чакрым ераклыкта болында җыелып, төрле уеннар оештыралар, көрәшәләр, ат чабышы уздыралар. Мусин Пушкин әфәнде безне шунда алып барды, һәм без уеннарның кызган чагына туры килдек. Ир-атлар түгәрәк ясап тезелешкәннәр дә көрәшәләр. Көрәшчеләрнең күп очракта икесе дә егыла. Путасын ычкындырмаганы батыр санала. Халык җиңүчене дәррәү кытлый, бай татарлар аңа бүләкләр бирә. Казан шәһәрендә Сабан туй бәйрәме үткәрү 1834 елда аеручада үзенчәлекле булган. Май айында Казан урамнарында ызын кылгаларга төрле төстәге яулыклар таккан махсус сөрәнчеләр йөргән. Алар барча халыкны бәйрәм тантанасына катнашырга чакырганнар. Һәм чыннан да шушы 1834 елдан соң Сабан туйда мөселманнар гына түгел, бәлки руслар да катнаша башлый. Элек Сабан туйга хатын-кызлар кертелмәгән. Дөресрәге алар анда үзләре бармаганнар, чөнки шәригать кушмаган. Хәзерге вакытта мәсәлән, Пермь өлкәсенең Березовка районы Байтирәк авылында хатын-кызларның үз бәйрәмнәре дә бар икән. Татарстанның Балтач районы Арбор авылында Сабан туйның икенче көнендә һәр гаилә туган-тумачасы, кунаклары белән бергә көне буе урманда, табигать кочагында ял итә. Һәм бу ял урман Сабан туйы дип атала. Бүгенге көндә Сабан туйы бөтен халык бәйрәменә әверелеп бара. Аны хәзер хезмәт һәм шатлык бәйрәме дип кенә түгел, ә халыклар дуслыгы бәйрәме дип атыйлар. Чөнки бу бәйрәмдә күп милләтле Россиянең барлык милләт вәкилләре дә бик теләп катнашалар. Шушының белән тапшуыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшу сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңғатуллина, сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.